Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсын Риева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ислам диненең иң зур бәйрәмнәренең берсе. Әлмәтләр ураза гаетен билгеләп үттеләр. Ирек Мусинның иҗат җимешләре. Әлмәт картиналар галереясында яңа күргәзмә эшли. Выставка удивительная, художник удивительный. Чираттагы җиңү. Әлмәт нефтяник хоккей командасы Петров кубогының ярымфинал сериясендә алга чыкты. Шайбу на 7-й минуте забросил Артур Бровкин. 10-й номер. Онынчы апрель көне бөтен дөнья мөселманнары ислам диненең иң зур бәйрәмнәренең берсе Гыйд-эль-Фитр, ягъни ураза бәйрәмне билгеләп үттеләр. Бәйрәм чаралары шәһәребездә дә бик күркәм үткәрелде. Әлмәт шәһәренең Ризадин Фахриддин исемендәге үзәк мәчете реконструкциялау сәбәпле тантаналы бәйрәм намазы Әлмәт ислам мәдрәсәсендә укылды. Мәдрәсә бинасының барлык бүлмәләре иртәдән үк халык белән шыгрым тулы иде. Әлмәт районының имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сынгатуллин мөселманнарны бәйрәм белән тәбрикләде. Аллаһ субханаһу ва тааля Рамазан айларыбызның тоткан уразаларын кабуллардан кылып, Аллаһ субханаһу ва тааля шушы Рамазан айларының киләсе айларга да җитергә Аллаһ Раббул Изза җиңеллек, сәламәтлек һәм мөмкинчелек бирсә иде. Бәйрәм вәгазендә ул Рамазан аенда ураза тотуның савабы турында сөйләде. Иман, изге гамәлләр белән Аллаһка рухи якынаюның әһәмиятен ассызыклады. Шулай ук мөселманнарның әти-әнисенә, якыннарына, туганнарына, күршеләренә, авыр хәлдәге кешеләргә мөнәсәбәте турында да аңлатты. Вәгаздан соң Гыйд намазы укылды. Барлык мөселманнарның тоткан уразалары кабул ителсен, илебездә, республикабызда иминлек, тынычлык булсын дип дугалар кылынды. Allah kabullardan kısa selamu aleyküm. Tamam bir bayramlarınızla. Гыйд намазы тамамланганнан соң Әлмәт районы мөхтәсибәте Ансар Хәйрия фонды белән бергә күп балалы, аз керемле гаиләдәге балалар һәм мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен бәйрәм чарасы үткәрде. Чарада безнең хезмәттәшләребез дә булып кайтты. Бәйрәм табыны өр-яңа ачылган Бушидо паркында үтте. Чарада 100дән артык бала һәм аларның әти-әниләре катнашты. Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сынгатуллин чараны ачып, балаларны һәм аларның ата-аналарын ураза бәйрәме белән тәбрикләде. Ул пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең балаларга карата яхшы мөнәсәбәтен ассызыклады. Аның әйтеп калдырган сүзләренә, хәдисләргә тукталды. Мондагы биредәге балаларны менә карап шатланабыз, чөнки шушы балалар, шушы сабыйлар, алар инде булай да тормышта Аллаһ тарафыннан сыналган сабыйлар, алар инде ширле балалар бар, мохтаҗ гаиләләр бар. Менә без шуларның барысында җыеп, менә бүген аз генә булса да аларның күңелләрен күреп, мин уйлыйм инде бу балаларда шундый бер яхшы хатирәләр, яхшы бер шундый бер гаит турында, мусульманнар турында мин уйлыйм яхшы бер истәлеккә шундый бер бәйрәм булыр дип ышанып калабыз. Ансар Хәйрия фонды директоры Руслан Бажутов әлеге чараны уздырырга ярдәм итүче Әлмәт предприятиеләре җитәкчеләренә, хәйриячеләргә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Бәйрәмгә чакырылган балалар һәм аларның ата-аналары мул табыннар артында тәмле ризыклар белән сыйландылар. Интерактив уеннарда һәм викториналарда катнаштылар. Сыйланганнан соң чарада катнашкан балалар баллы бәйрәм бүләгенә ия булдылар. Быел хәйриячеләр тарафыннан 500дән артык бүләк әзерләнде. Алар Әлмәт, Лениногорск балалар йортында, Рус акташының мөмкинлекләре шикле булган балалар мәктәп-интернатында тәрбияләнүчеләргә, аз керемле гаилә балаларына да таратылачак. Күңелле бәйрәм чарасы төрле дин һәм милләт вәкилләрен берләштерде. Ата-аналар үзләренең тәэсирләре белән дә уртаклаштылар. Безнең өчен мондый мәҗлесләргә йөрү бик мөһим. Монда без үзебезнең балалар инде бергә аралашалар, күрешәләр, әниләр белән аралашабыз. Бик күңелле бәйрәм, рәхмәт булсын. Быел да бәйрәм бик күңелле үтә. Без оештыручыларга зур рәхмәтле. Безне елда чакыралар, елда шулай сыйлыйлар. Һәм дә ки алдагы
Киләсе Рамазан айларында исәнлек белән, саулык белән, койгы хәсрәтсез каршы алырга насип булсын. Мул табыннарда сыйланганнан соң балалар өчен бәйрәм уен залларында дәвам итте. Әлеге чара турында тулырак сез 19 апрель кичке сәгать 8-дә чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Энҗи Хасаншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Рамазан айы төгәлләнгәч, мөселман халкы үзенең иң изге матур бәйрәмнәрнең берсе булган Ураза гаетен Азнакай районында да бәйрәм итте. Шул уңайда мәчетләрдә гает намазы укылды, вәгазьләр тыңланды, тәкбирләр әйтелде. Ураза бәйрәменең ничек узуы хакында Азнакайдан Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Ай буена дәвам иткән Рамазан айы тәмам. Бүген аның бәйрәмен итәләр. Ислам динен хөрмәт иткән Азнакайлылар бүген Ак мәчеткә җыйналды. Теләгән теләкләребез, укыган дугаларыбыз кабул булсын диләр алар. Шәһәрнең Ак мәчетендә иртәнге сәгатьтән Коръән аятлары укыла башлады. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин җыелган халыкны бәйрәм белән тәбрикләп, илләребезгә муллык, һәрбер гаиләгә татулык, иминлек теләде. Алга таба районның имам хатибы Азат Талибуллин гаит намазын башкарды. Изге йорт мәчетләргә йөреп намазга басучылар, ураза тотучылар арасында хәзер яшьләр дә шактый. Алар Аллаһ Тәгаләдән ил көннәребезгә тынычлык, күгебез, аяз, табыннарыбыз мул булуын сорыйлар. Мин бәйрәм белән әнине, әтине, бабайны, әбине. Я учусь в медресе. Мин бу мәчет каршында мәдрәсәдә укыйм. Барчабызны да бөек ураза бәйрәме белән тәбрик итәм. Тоткан уразаларыбызны Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Аллаһка шөкер, соңгы көннәребезнең уразалар тоту булды. Бүген шундый матур табигать, матур чаклары, Аллаһ Тәгалә бирде шундый уңайлы көннәр барыбызга да. Рамазан аенда мөселманнар ураза тотып, тәрәвих намазлары укыдылар, дугалар кылып, ятимнәргә, авыр тормышта яшәүчеләргә, балаларга садакалар таратып, изге теләкләр теләделәр. 52 мәчет безнең районыбызда, бөтен җирдә шундый бәйрәм мөхите бик күп. Халык килгән, яшьләребез бик күп килгән. Аллаһ Тәгалә шушы сезнең дә, безнең дә тоткан уразаларыбызны кабул итсен, бергән садакатларыбызны кабул итсен. Һәм киләчәктә дә Аллаһ Тәгалә шушы хәерле язлар биреп, хәерле җәйләр булып, уңышлар җыеп алырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Чиста күңелдән укыган дугалар, теләкләр кабул булсын. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Изге Рамазан айының соңгы көнендә Ахават Әлмәт мөслимәләре җәмгыяте тарафыннан тантаналы ифтар үткәрү күркәм гадәткә әверелде. Чарада безнең хезмәттәшебез Энҗи Хасаншина катнашты. Сүзне аңа бирәбез. Рамазан айының соңгы көнендә Әлмәт мөслимәләре өчен Ахават төркеме тантаналы ифтар мәҗлесе үткәрде. Әлеге чарада 170 мөслимә катнашты. 4нче ел рәттән Ахават Әлмәт мөслимәләре җәмгыяте Рамазан айының соңгы көнендә тантаналы ифтар үткәрә. Әлеге җәмгыятькә бер туган Эльвина Шәйдуллина һәм Алина Саримова нигез салган. Ифтарда Әлмәт шәһәреннән генә түгел, Сарманнан, Лениногорскидан, Азнакайдан, Ярчалы шәһәреннән, Урысу шәһәреннән һәм башка якын булган шәһәрләрдән киләләр безнең мөселман кешеләребез. Әлхәмдулилла, менә бу ифтарга шушы мәҗлескә килер өчен һәрбер мөселман 1000 сум садака ясады. Без бөтенебез шушы садакаларны туплап, әлхәмдулилла, төзелеп килгән Тәскирә мәчетенә җибәрдек. Аллаһның рәхмәте булсын һәрберебезгә, һәм шулай мәчет төзелешенә дә зур файда булсын дип Аллаһ Тәгаләдән дуга сорыйбыз. Быелгы ифтарда чыгыш ясаучылар Рәсәйдәге ислам тарихына, Рамазан айы һәм уразаның фазиләтләренә, үстенлекләренә тукталдылар. Ифтардан җыелган акчалар Әлмәт шәһәренең Тәскирә мәчете төзелешенә тапшырылды. Мәҗлестә катнашучылар үзләренең тәэсирләре белән дә уртаклаштылар. Мин шушы ифтарны елда бик зарыгып көтәм, чөнки шушы ифтарда без бөтен өммәтебез белән, мөселман өммәтебез белән киләбез, рәхәтләнеп утырабыз, күп белемнәр алабыз. Һәм Ахават оештырган бер бәйрәмдә калдырга тырышмыйбыз. Бик сөенеп килдем. Ә инде килүемнең максаты әлбәттә иманымны арттыру. Иман ныклыгы булсын, иманыбыз артсын. Менә бик шатман шушы Әлмәт районында безнең дини тәрбия, дин дәресләре бик нык алып барыла. Менә шундый күркәм мәҗлесләр, ифтар мәҗлесләре алып бару һәм оештыру бу бик күркәм гадәт һәм традициягә әйләнеп бара.
Ифтарда катнашучылар мул табыннар артында сыйланып, спонсорлар тарафыннан әзерләнгән күп санлы бүләкләргә ия булдылар. Әлеге чара турында тулырак мәгълүматны сез 19 апрель кичке сәгать 8дә чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Энҗи Хәсәншина, Рафаэль Сайфин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бір китап 2000 туғанны бірләштірі. Яңа Суркин ауылында «Я семья, род народ», яғни «Мин ғойле» нәсіл холы китабының презентациясы узды. Китап авторы Елена Морозова. Иске фотолар, сорғайған хотлар, архив документлар аша ул тарихның бір үлішіне үз куллары біле қоғыла. Һәм шәжәрә китабы яза. Я хочу рассказать вам о своей книге, которую я собирала, материалы 5 лет. Үзенең шәҗәрәсен өйрәнү белән Елена Морозова 2018 ел ахырында шөгыльләнә башлый. Якын һәм ерак туганнарын сораштырып, бабаларының зиратларына барып, үлгәннәрнең каберләрен табып, күп кенә фотолар һәм архив документларны сканер аша чыгарып мәгълүмат җыя. Шундый кадерле мәгълүматны саклап калу һәм туганнарына нәсел вәкилләре турында белемне җиткерү мөһим дигән фикергә килә. Я вот старалась собирать материал, чтобы Мин үз шәкертләремә эзләүдә күпкә җиңелрәк булсын өчен материал җыярга тырыштым. Шуңа күрә мин китапта кайда күмелгәнен, кайда туганын күрсәттем. Максималь мәгълүмат кертергә тырыштым. где похоронены, где родились, старалась по максимуму. Китапта автор 4 династияны тасвирлый. Бүген аның шәҗәрәсендә 2000-гә якын кеше бар. Китапны язуның 5 елында Елена Морозова авыр минутларда ярдәмгә килгән ышанычлы кешеләр янында булса, теләсә инде сынауларны һәм авырлыкларны җиңеп була икән дигән фикергә килә. Аның өчен шундый кешеләрнең берсе кызы. Мы ездили по кладбищам, по лесам, по горам, по полям, по... Без зиратлар, урманнар, таулар, кырлар буйлап башка төбәкләргә, башка республикаларга бардык. Мәгълүмат җыйдык. Кайдадыр безнең эшкә көлеп караганнарын да күрдек. Ләкин әнинең күзләре янганын күрү эшнең мөһимлеген җиткерде. Ул компьютерны үзләштерде, мин аны Word белән кулланырга өйрәттем. Ул төнлә дә, иртәнге сәгать 3дә дә китапны язып утырды. И она сидела в очках ночами, в 3 утра встает и печатала. Зинаида Юлтимирова авторның 2 туган апасы була. Ул хәзер ерак чорларның тарихи мөхитенә чуму, аның ата-бабалары яшәгән вакытның яшәү рәвеше, көн күреше һәм гореф-гадәтләре турында күбрәк белү мөмкинлеге булуына шатмындый. Я очень рада, что мы создали такую книгу. Я ей очень помогала. Без мондый китап булдырганыбызга мин бик шат. Мин аңа ярдәм иттем. Китапта мондый буынның җыелуына шатландым. Туганнарга мөрәҗәгать иттек. Алар сорауларга яхшы җавап бирделәр. Туганнар хәзер бик канәгать. Барысы да яхшы барып чыкты. На вопросы хорошо отвечали. Здорово вообще-то, если так сказать. Елена Морозова үзенең нәсел агачын өйрәнүне дәвам итәргә ниятли. Әлмәт картиналар галереясында Ирек Мусинның күргәзмәсе эшли. Кичкенәдән үк халкының борынгы гореф-гадәтләре һәм йолалары, фольклоры белән мавыгып үскән рәссам калабызга нинди эшләрне алып килгән. Ни өчен ул Татарстанда гына түгел, Мәскәүдә, ерак чит илләрдә дә дан казанган. Әлеге сорауларга җавап эзләп, реализм ысулына өстенлек бирүче, пейзаж, портрет жанрларында эшләүче рәссамның эшләре белән без дә танышып кайттык. Восхищаюсь, честно, фотографирую момент. Спасибо. Ирек Мусинның тормышка мәхәббәт белән шәхси күргәзмәсенә килүчеләр битараф калмады. Күпләр үзләрен балачакларына кайткандай хис итте. Вот у меня, если появляется чувство детства, значит, это вот работа моя, значит, автор... Миндә балачак хисе барлыкка килсә, димәк, автор миңа бик якын. Бүген бик күп эшләрдә бу минем авыл, минем әбием, бабам дигән хисләр тойдым. Һәм балачакка чуму һәр вакыт шундый тирән хис кичерешләр уята. Тагын бер кат зур рәхмәт. Глубокие, сильные эмоции, чувства. Огромное спасибо еще раз. Ирек Мусин Россия һәм Татарстан рәссамнар берлеге, Заманча сәнгать альянсы һәм Халыкара сәнгать ассоциацияләре әгъзасы. Биредә тәкъдим ителгән эшләр дә рәссамның шундый дәрәҗәле исемнәргә лаеклыгын дәлилли. Выставка удивительная, художник удивительный. Я, наверное, впервые сталкиваюсь с тем, что... Күргәзмә искиткеч, рәссам искиткеч. Мөгаен беренче тапкыр һәр картина күңелемдә яңгыраш таба. Ниндидер картиналар шатлык тудыра, ә кайберләре бик җитди уйланырга, кайгырырга мәҗбүр итә. Гаҗәеп рәссам. Серьезно задуматься, где-то попечалиться возле какой-то картины. Удивительный художник. Художник сам по себе обладает определенным даром. То есть сказать, даже каким-то инструментом, который может
Рәссам кешеләрдә ниндидер нечкә, рухи кайтаваз тудыра алучы инструмент кебек. Үз эшләремдә күбрәк минем осталыгыма түгел, ә ниндидер мәгънәләргә басым ясарга тырышам. Не на мастерство, а на какие-то смыслы в этих работах. Казан рәссамының ачык төсләрдәге ихласлык чагылдыручы картиналарын күрергә, графика белән сокланырга килүчеләр арасында әлмәтлеләр генә түгел, башка районнан килгән каләмдәшләре дә. Ладно, дорогой, тут все так здорово. Я пришел и наслаждаюсь этими работами. Я из Нижнекамска. Специально приехали на эту выставку. Мин Түбән Камадан махсус әлеге күргәзмәгә килдем. Ирек иҗаты артыннан мин инде күптән күзәтәм. Беренче тапкыр очраштым. Бу бик яхшы рәссам. Мин аның картиналарын, графикларын караганда ләззәтләнәм. Күз алмаслык. Его картины, график. Я сам график, художник-график. Ирек Мусин Мәскәү, Санкт-Петербург, Бухарест, Берлинда узган халыкара заманча сәнгать конкурслары җиңүчесе. Аның иҗат эшләре Казанның Милли мәдәният үзәгендә, Төмән шәһәрнең Дәүләт сынлы сәнгать музеенда, Россия, Англия, Франция, Төркия, Кытай, Греция, Румыния, Алмания, Германиядә, Америка Кушма Штатлары һәм башка илләрнең шәхси һәм корпоратив тупламаларында саклана. Лина Хәсән, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Әлмәтнең нефтяник хоккей командасы Петров кубогының ярымфинал сериясендә алга чыкты. Кичә кич безнең спортчылар кунакта Төмәнле Рубинны 7-3 исәбе белән җиңде. 4 җиңүгә кадәр баручы серия 3-2 исәбе белән Әлмәткә күчә. Иртәгә юбилейный Боз сараенда узачак матчта калабыз хоккейчылары җиңү яуласа, кубокның финалына чыгачак. Сезнең игътибарга кичәге уенның иң кызу мизгелләре. Вот так счет матча был открыт. Котелевский. Ну и в целом сегодня, конечно, вот эта тройка парней командировок. Төмәндә узган 5-нче очрашуның 5-нче минутында Дмитрий Котелевский боз хуҗалары капкасына беренче алканы кертә һәм уенның исәбен ача. 2 минутта үтми Әлмәт хоккейчылары үз өстенлекләрен арттыра. Бу юлы нефтяникка уңышны Артур Бровкин алып килә. Вторую шайбу на 7-й минуте забросил Артур Бровкин. 10-й номер. 18-нче минутта Рубин уенчылары артта калуларын киметә. Тиздән Әлмәтлеләр җавап кайтара. Уенның 2нче 20 минутында ике команда да берәр алка кертә. 4нче алкадан соң Төмәнлеләр капкасына Алексей Щетилин баса. Әлмәтлеләр аңа алка кертеп 2-5 исәбен урнаштыра. Делал дубль. Семен Ионов и Максим Быков выступили ассистентами. 25-я минута. Теневския кадәр боз хуҗалары тагын бер алканы кертә. Уенның соңгы минутларында Рубинның капкачысы урынына тагын бер уенчы чыга. Озакта үтми Әлмәтле Дмитрий Быков Төмәнлеләр капкасына 6нчы алканы кертә. Ә Семен Терехов хэт-трик ясый. Әлеге матчта 3нче тапкыр үз командасына өстенлек алып килә. Ну а вот так Семен Терехов подвел итог этой встречи на 59-й минуте. Максим Быков голевая, Искандер Мулюков голевая, Семен Терехов хэт-трик. 3-7 исәбе белән уен тәмамлана һәм сериядә 2-3 исәбе белән Әлмәтнең нефтяник хоккей командасы алга чыга. Ну, забили быстрые голы, потом, конечно, свалились на меньшинство, нахватали очень много удалений, героически оборонялись. Соперник всеми силами пытался отыграться, у него даже в какой-то момент стало получаться. Он стал рисковать, но мы воспользовались этим риском и забили свои голы. Команда болельщиков с победой. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.